Демек, хөрмәтле катнашучылар, хәерле көн. Так, начать эфир дигән сөз басабыз. Bu эфире. Барысында сәлемнәргә шатмын. Монда бүген шәхсән кызганычка каршы бер кеше генә килә алды. Һәм гомумән менә бүген беренче практик дәрес. Так, син Википедияны ачтыңмы әле? Ачтым, мен прямой эфирне ачтым. Юк, прямой эфир синең китәкме бит инде? Син шәхсән катнашасың. Без хәзер, хөрмәтле катнашучылар, безгә татар Википедиясына керергә кирәк. Бүген беренче практик дәрес. Шуңа күрә менә гомумән бүген сезнең белән татар Википедиясында беренче адымнар була башлыйбыз. Беренче адымнар, ягъни сез инде барыгыз да теркәлдегез. Сезгә хәзер иң мөһиме менә сезнең аккаунтка керергә кирәк. Менә мин хәзер башка бер аккаунтта булдым. Хәзер мин үземә керәм. Монда процесс җиңел. Монда сез үзегезнең кулланучы исемен һәм сер сүзне хәтерлисез дип өметләнәм. Так, Системада калырга кердем. Так, син кердеңме? Мин керәм. Демәк, сез кердегез. Һәм инде ул үзе яхшы. Хәзер сезгә нинди адымнарны кылырга кирәк? Гомумән, менә хәзер бу бит безнең беренче практик дәрес. Менә сез Википедия кырларында Сәләт Вики мәктәбе катнашучы икәнен ничек белдерергә кирәк? Керәбез Сәләт Вики мәктәбе. Менә кертәбезне эзләүгә Сәләт Вики мәктәбе. Керәбез программага. Менә монда Википедия Сәләт Вики мәктәбе программа. Һәм менә монда күрәбез без 2019 язгы сессия. 2019 язгы сессия. Менә монда һәм монда кыска гына тасвирлама. Керәсез тулырак. Һәм сезнең катнашуыгызны теркәр өчен менә монда күрәсезме Вики текстны үзгәртү. Басабыз Вики текстны үзгәртүгә. Һәм менә сессияда катнашучылар, монда күрәсез. Гомумән, менә хәзер вакытта без әлеге мәкаләне код рәвешендә күрәбез. Гомумән, бөтен күп мәкаләне код рәвешендә эшләргә мөмкин. Әмма әлегә беренче катнашучылар өчен авыррак. Менә монда 3 ноктаны без бетерәбез. Һәм кертәбез 2 сызык. Һәм дулкын. Дулкынны кирәкме? Яңа регистрация кирәк. Син кермәдеңме? Син теркәлмәгән идеңме? Ярый, дәвам итәбез. Димәк, менә шул 2 сызык, 4 дулкын. Һәм бу билгеләр сез менә хәзер имза калдырачаксыз дигән билге. Димәк, менә монда хәзер мин төзәтмәләрне бастырам. Төзәтмәләр бастыру. Исем кушу дип. Кертәсез. Һәм менә күрәсез, минем исемем монда барлыкка килде. Сезгә әлеге адымны кылырга кирәк. Монда ягъни шундый Вики текстны үзгәртүгә басабыз. Менә монда минем исемем килеп чыкты инде хәзер. Яңа юлдан керәсез. Йолдыз, 2 сызык һәм 4 дулкын. Компьютер аша аны менә инглиз теленә күчеп, менә ё хәрефе анда 4 мәртәбә басырга кирәк. Һәм сезнең имзагыз калдырылган дигән үзгәртүләрне кире кагу, чөнки без инде бөтенсен сакладык. Һәм шулай. Әлеге рәвештә мин сезгә хәзер вакыт бирәм шул биремне кабатлап алып, шул биремне башкарырга. Нидер сораулар булса, так, чатта безнең кемдер әлеге хәбәрләре юк. Так, дәвам итәбез. Так. Так, синең килеп чыктымы?
Aşık kuşlara nigedir? Yuqorı sen tirkelmegen edin maňa kadar da. Yo, meni otiga хотела bitirgenim, meni bulmadı o nigedir? Maňa aşık kuşlaraydı. Yok, senin o hatana sadaq kelip çygasyň. Başka isim soýladyk diýen. Zalin demek Wikipedia'da Zalina var indi. Demek başka bir ismini kirtirmek gerek. Nickname bit ulgoman ismi senin şahsi ismin bulga tiyer degan söz tugul. Şulay, siz bu bilim başkardığınız dip indi uyluyum. Hem agumman mena makale yazu. Tatar uzgan birinci video derste biz anlatkan idik, min anlatkan idim goman Tatar Wikipedia'sı narsa eken, Salat Wiki mektebi bilen tanışkan idik. Hem hazırgi adımımız indi mena Wikipedia'da nişik birinci adımlar yazarga, mena nişik Wikipedia'nın baş bitinde nişik yazarga diyen. Sen kirge şeytirsin ya mı? Kirdim. Aşağı kirdin? Olaysa Salat Wiki mektebi kird. Anladın mı sen de neydi adımlarda harflara kirek? Nişik? Hele şularını kıl. Min anlatımını devam edelim. Mena makale Wikipedia'ga nişik yazarga diyen bölükke biz kirdik. Mena da şunday Tatar halk makaleleri bilen sözler başlana. Yaxşı niyet iş başı. Az iş köp sözden yaxşı, az iş köp sözden yaxşırak. Hem indi mena şol sözler bilen biz başlap jiberебез. Wikipedia'ga kim yazarlar? Wikipedia ulgu mena min aytgan şeyinde idekli tilese kim tüzete alırlık online ensiklopediya. Hem mында Tirkelip yazırga mümkün, tirkelmiş, ama elbette tirkelip o yazı ol sizge köbrek ışanış başka kişilerden tudura. Siz indi tirkelgen kişiler sizge siz şol etapni uzdığız. Wikipedia'ga men närsege yazarga ol men bunda iş men şunda cevap kitirilgen, ama tip cevap alarını kıskartıp aytam, ol tatar tilli maglumatı contentni, yani maglumatni, informatsiyani o'stiru ham ko'paytu. Wikipedia'ga nega yazarga munda anlaşılan? Ilg'uman ilikli bilimlerini biz o'stiramiz. Mana Wikipedia'da siz turli shunday so'zlarni uchrata olasiz. Hamalarni sanglata, masalan, oldin qarov. Rus tili Wikipedia'da bitindi shunday so'zlar bilan tatarchaga shulay tarjima etilgan. Oldin qarov, ya'ni siz kiritilgan o'zgartuvlarni saqlamoqchi mana maqolani o'qishi nechik ko'rar ekan. Qiyofatin ko'rib olu. Ikkinchi Да, чё? Bahas Afutext'te bildirgen idik. Bahas biti, yani ol maqalaning naqmina şu o'zgartuvlar, onun bo'yicha fikrlar o'rtoqlashuv uchun bir maydoncha. Sen kelib chiqdingmi? Ha? Yo'q, sen nasıl kelib harakat qildingsan? Sen imzoni qoldirdingmi men ko'rsatgan bitga? Yo'q, Salat Wiki maktabi kiritilgan kerak izlovga. Wikipedia izlovini, Salat Wiki maktabi. Bahas anlattık. Bit ulg'uman saytni o'qiladigan o'rni, ya'ni maqolalar butun bu yerdan bit ul butunisi bit deb atalaydi. İdareçi, cevaplı idare etuvchi kishi, yetakchi, ya'ni bizda ular Tatar Wikipedia'sida 4 kishi, ular endi mana shunday Wikipedia'da bizning qoidalar shunga oshiriluvini, ular buzilmavini uchun javobli kishilar. Interwiki, ya'ni mana Interwiki shu munda sizlarni ko'ra olasiz, mana ko'rasiz, mana shu zangar etib belgilangan siltamalar. Ya'ni belgili bir Wikipedia'dagi maqola siltay turgan shunday wiki ishindagi shunday yozuvlar, siltamalar. Yükle загрузка, ya'ni fayllarni yükler için bir shunday joylanma bor. Kullanuvchi ismi, ya'ni biz bor bizda kullanuvchilar, Wikipedia'chi, ya'ni Wikipedia proyektida qatnashuvchilar. Maqola bizning Wikipedia'ning umuman ensiklopediyaning struktura biramligi. Kirdingmi? Burada telefonda olmuş. No, aytaylik ko'rsat. Yo'q, umuman mana Tatar Salat Wiki maktabi kirdingmi sen? Tatar, sening Tatar yo'q-da.
Wiki. Mesela әлде яралайсам менә баш биткә кайтып, кірт башта сүзне. Хәзер. Дәвам итәбез. Мәкалә аңлаттык. Соңгы үзгәртүләр, ягъни менә без баш биттә күрәбез, менә монда соңгы үзгәртүләр сул якта. Ул Википедиядә һәр вакытта башкарыла торган билгеле бер гамәлләр. Кайсы сүзлек югалдык? Аха, менә. Теркәлү, ягъни без үзебезне Википедия кырында теркибез, үзебез турында үзебезнең кулланучы язмасын булдырабыз. Төймә кнопка, клавиша төркем, категория, ягъни безнең мәктәпләр төркем, безнең мәкаләләр төркемнәргә бүленә. Үзгәртү, мәкаләгә төзәтмә кертү, калып, шаблон, ягъни менә без һәр карыйбыз, менә монда күрәсез бит инде менә карамалы дигән мәкаләдә менә шундый бер төсле матур бер шаблон бар. Ул калып дип атала татар Википедиясендә. Чыганак, ул ягъни без мәгълүматны каян алабыз? Менә шуңа без шул чыганакка искәрмә без күрсәтергә тиешбез. Дәвам итәбез. Мәкаләләрне үзгәртү. Беренче адымнар, ягъни сез без барыбызда мәкаләгә кергәндә, хәзердә берәр мәкаләгә кереп, беренче үзгәртү кертә аласыз. Ягъни мәкаләгә кирдегез, өстә менә шундый үзгәртү дигән сылтама күрәсез. Аеруча сез менә хәзер мобиль җайланмалар аша утырганда, менә иң аска төшегез, Википедияның битенә иң аска, анда тулы версия дигән санак дип атала. Иң аска. Әйе, менә гайз, һәм анда Википедия тулы версиясе ачыла. Аның өчен аның аша менә татар Википедиясендә эшләү җайлырак. Дәвам итәбез. Димәк, үзгәртү һәм монда шундый формат күрсәтелгән бик уңайлы түгел. Хәзер мин сезгә билгеле бер мәкалә мисалын күрсәтәм. Мәсәлән, Шиһабетдин Мәрҗани мәкаләсе. Шиһабетдин Мәрҗани. Менә без керәбез. Mesela менә монда басабыз үзгәртү. Вики текстны үзгәртү, ул ягъни кодны, проектны, мәкаләне код аша күрү. Код аша күрү ул әлегә вакытта җиңеләсә түгел. Шуңа күрә шулай гафу итегез, дәрестә башында искәртергә оныттым. Әгәр сезнең сорауларыгыз булса, сез аны чатта бирергә аласыз. Тур эфир дәвамында тур эфир биткәч инде безнең WhatsApp әңгәмәсенә сорауларыгызны юллый аласыз. Димәк, Шиһабетдин Мәрҗани. Басабыз менә монда үзгәртү. Һәм күрәбез, гомумән үзгәртү җайланмасы ул Wordка әзме күпме ошаган. Менә монда өстә бөтен уңайлы панель. Менә кызыл юлга баскач без мәкаләдәге басылдымы, юкмы? Менә монда билгеле бер шрифтны сайлый алабыз. Ягъни башлык булса, менә бу башлыкны сайласак, ул менә шул формада. Менә гомумән берничә башлыкны кертәбез икән, менә монда тормыш юлы күрсәтелгән, шәҗәрәсе, гаиләсе. Димәк, аннары мәкаләне сез чыгаргач, ул менә шул башлыклардан эчтәлекне җыярчак. Менә ягъни эчтәлек, менә сез күрәсездер, менә мәкаләдә тизрәк йөрер өчен, төрле башлыкларны ашыр өчен, алар менә шунда эчтәлек дигән нәрсә бар. Һәм шулай инде менә монда башка билгеле бер шрифтлар. Гадәттә инде менә монда күрәсез, кызыл юл дигән шрифтты куллана, мәкаләнең төп эчтәлеге. Һәм өстибез Интервики. Искә төшәм, Интервики ул Википедия эчендәге булган бер сылтама. Мәсәлән, фәлсәфәчесе. Әйдәгез. Менә булай мин аны билгеләдем. Сылтама. Так, фәлсәфәчесе юк, фәлсәфәчедер. Әйе, фәлсәфәче бар. Димәк, без бу мәкаләне укучы кешегә күрсәттек фәлсәфәче нәрсә икән ул. Мәгърифәтче татар Википедиясендә бармы икән?
Так, мәгърифәтчелек чоры. Әйдәгез аңа. Шултык тарихчысы. Тарихчыны үстик. Менә монда с ике хәрефне бетерәбез. Тарихчысы юк. Әмма без хәзер күрсәттек, ягъни татар Википедиясында тарихчы дигән мәкалә юк. Һәм аны язучы кешегә без бик рәхмәтле булыр иде. Һәм менә болай бастырабыз. Үзгәртүләр тасвирламасына кертә алабыз. Интервики турында. Менә хәзер күрдегез, мәкаләдә ул сакланды. Ягъни монда да менә нәкъ шул вики кодны, ягъни менә вики текстны үзгәртү аша дигән вариант күрсәтелгән. Ул әлегә сезгә авыррак булачак, шуңа күрә менә гади үзгәртүдән башларга кирәк булачак сезгә. Һәм ул менә безнең үзгәртүне керттек, менә тарихын карабыз кертәбез. Менә без күрдек, менә мин бүген Тимерхан кулланучы 75 монда байт мәгълүматны кертте. Менә монда җәйләр эчендә интервики. Һәм без карый алабыз, менә мин нинди үзгәртү керттем. Ягъни монда мәгърифәтчелек һәм фәлсәфәче, тарихчы сүзләренә интервики сылтамаларын урнаштырдым. Дәвам итәбез. Менә без шуны керттек. Һәм яңа мәкалә язу. Менә киләсе дәрестән соң сезгә биреләчәк бер билем, менә мәкаләне башларга. Гомумән сез аңлагансыздыр инде, Википедияда конкрет феноменнар, конкрет темаларны сайлап мәкаләләр язарга кирәк. Һәм сайлыйсыз икән шәхесне, күренешне, вакыйганы берләшмәне, аның төгәл исемен кертергә кирәк. Әйдәгез кертик икән. Кем турында инде? Мартин Лютер булган иде шундый. Америкада җәмәгать эше, аның турында бар. Тәбрис Яруллин, бәлки беләсез, Бөтен Татар эшләре форумы рәисе. Тәбрис Яруллин, аның турында мәкалә юк. Менә без керәбез Тәбрис Яруллин, ул мәкалә юк. Һәм ул менә монда әлеге вики проектта Тәбрис Яруллин исемле бит ясарга дигән тәкъдим ясала, һәм сез шул кызыл нәрсәгә басасыз да, монда сез битне мәкаләне яза башлыйсыз. Мәкалә язу турында һәр белешер өчен без күчәбез инешкә, кире баш биткә кайтабыз. Һәм менә монда мәкалә язу дигән сылтама бар. Шунда керәбез. Монда кыска гына аңлатылган менә яңа мәкаләне язар өчен нәрсә кирәк. Һәм исемен сайлау. Ул иң беренче нәрсә, хәтта менә моннан исемне тикшерсәгез дә хәерлерәк була. Чөнки менә хәзер мин кертәм икән Тәбрис Яруллинны. Мәсәлән, Казан кертик, Казан турында мәкалә бар бит инде. Эзләү. Шул эзләү ярдәмендә без Казан турында мәкалә бар. Димәк, аның без Казан турында яза алмыйбыз инде. Һәр менә кертәбез, менә мин моңа кадәр язган Тәбрис Яруллин. Хәзер үзегез дә мөстәкыйль рәвештә моны тикшереп күрә аласыз. Тәбрис Яруллин. Шундый мәкалә юк икәнен безгә күрсәтелде, һәм менә тагын менә шул кызылга басып, аның турында мәкалә булдыра алабыз. Икенче адым мәкаләне дөрес итеп башларга кирәк. Гомумән хәзер тагын менә Тәбрис Яруллинны керик. Карагыз, менә иң мөһиме мәкалә язганда, менә монда кызылга кертегез икәнсез. Ул сезнең хәзер монда юк, визуаль мөхәррир ачылды. Яхшы ялайса бутамый. Монда яза башлыйсыз. Һәм монда менә шрифтларны сайлыйсыз, калын шрифтмы, башлык битеме, сүзләрне билгеләп, менә шул сылтамаларны урнаштырасыз башка вики. Менә монда шрифт калын, авышлы, башканы сайлый аласыз.
рәсемнәрне өсти аласыз, шулай ук рәсемнәрне өстәү ул монда әлеге вакытта сезне ирекле, ирексез лицензия темалар белән катламландырмыйм һәм медиа файлны өстәү менә бу төймәгә басып өстәргә мөмкин. Чыганакларны күрсәткәндә, менә бу мәсәлән күрсәтә язам икән әйтәгез менә Тәбрис, анда Тәбрис улы Ярулин. Һәм мөдәррис ул икәненә мин хәзер чыганак кертергә телим икән. Менә монда кертәм. Монда сез сылтаманы көтә аласыз, берәр китап исемен. Менә китап дигән кертәм. Өстәү. Һәм менә монда хәзер менә шундый рәвештә ул өстәлде. Менә күрәсезме, ул өстәлде һәр код рәвешендә. Димәк, мин моңа кадәр әйткән идем. Менә сезгә вики текстны мөхәррирләүдән визуаль мөхәрриргә күчерергә кирәк. Ягъни күрәсез инде менә һәр визуаль мөхәррирдә менә шул мәкаләне укучы ничек күрәчәк, менә шул рәвештә сез аның белән эш итәсез. Ул визуаль мөхәррир. Иң мөһиме менә моннан аны күчерә аласыз. Вики текстны мөхәррирләр аша эшләү сезгә әлегә киңәш итми. Күрдегез, менә шундый рәвештә менә чыганак чыга. Һәм ул сразу менә мондай менә бәреп чыкты. Менә Тәбрис мөдәррис улы Ярулин исем яктында. Менә без хәзер өстибез башлык искәрмәләр. Һәм ул иң астта булачак инде барыбер. Әзме күпме без менә ул урын калдырабыз һәм инде монда инде үзебез теләгәнчә инде аның турында мәгълүмат өстибез. Аның турында мәкалә язабыз. Булды. Әйдәгез кайтыйк кире мәкалә язу битенә. Мәкаләне дөрес башларга итеп тә кирәк. Чөнки татар Википедиясының үзенең стилистикасы бар. Һәм инде үзегез күрәсез, менә гадәттә төп кагыйдә ул мәкаләнең исеме ул калын хәрефтән бирелергә тиеш. Аннан соң сызык, ягъни я шул сүзнең башка телгә тәрҗемә җәйләр эчендә. Һәм сызыкны куйгач, сез инде аның атамасын кертәсез. Мәсәлән, Татарстан Республикасы сызык Россия Федерациясе белән берләшкән һәм Россия Федерациясе субъекты булган демократик хукуки дәүләт. Мәсәлән, башка мисал Митимер Шәрип улы Шәймиев. Аны монда күрсәтелмәгән, җәйләр эчендә күрсәтергә кирәк туган җирен, туган көнен, сызык һәм безнең әле исән, шуңа күрә үлгән елын сез күрсәтмисез инде, дөрес. Мәкалә мин үзгән дәрестә әйткән идем, нейтраль карашлы булырга тиеш, оригиналь эзләнүләргә бастыру урын түгел, ягъни монда сез ниндидер публицистик, ягъни журналда кебек мәкалә сез язмыйсыз, сез монда тик фактларны гына, мәгълүматны гына китерәсез. Тикшереп булачанлык мөмкинлеге, ягъни сез мәкаләдә чыганаклар һәм искәрмәләр китердегез. Менә кулланылган әдәбият дигән менә шул башлыкны булдырып викиләштерү, сурәтләү монда шулай ук менә менә шундый рәвештә сез аны кертә аласыз. Тышкысы, сез визуаль мөхәррир аша эшләсәгез, менә бу җәйләр белән эшләү сезгә кирәкми. Төркемләү. Һәрбер битнең үз төркеме бар. Шул ук менә һәр Казанга, Казан булсын, менә шул Шәймиев әйдә, Шәймиев турында сүз китте инде. Шәймиев. Менә Миңтимер Шәймиев. Мәкаләнең иң асына күчсәк, без шул мәкалә нинди төркемнәргә кергәнен күрә алабыз. Менә әйдәгез аска төшик, менә һамында күренә. Нинди төркемнәр? 20 гыйнвар көне туганнар, 37 елда туганнар, Татарстанда туганнар, әлеге бүләкләр иясе, фәлән Татарстан хөкүмәте рәисләре булган. Ягъни шул мәкалә нинди күренешләр белән бәйле, аның турында язарга кирәк. Мәсәлән, язабыз икән без Бөек Ватан сугышы турында мәкалә. Ул нинди төркемнәргә керергә мөмкин? Бөек Ватан сугышы, анда СССР катнашкан сугышлар. 20 гасырда булган сугышлар. Анда берничә ел катнашкан сугышлар, анда 4 ел барган сугышлар. Менә шундый төрле исемле төркемнәргә аларны кертергә мөмкин. Аны үзегез инде сез үзегездән кыласыз.
карыйсыз нинди төркемнәр бар. Шул ук мәсәлән Тәбриз Ируни турында мәкалә язабыз икән. Анда ул анда ничәнче елда туганнар, кайсы көндә туганнар, кайда туган, менә мәсәлән Әтнә районында туганнар, Тәбриз Әтнәдән шуңа күрә без шул төркемгә кертә алабыз. Бөтен дөнья татар эшләре форумы рәисләре төркеменә кертә алабыз. Чөнки анда бөтен рәисләр турында мәкаләләр булмаса, без гомумән шул төркемне булдыра алабыз. Бөтен дөнья татар эшләре форумы рәисләре һәм Тәбриз турындагы мәкалә шул төркемдә беренче мәкалә булачак. Ягъни төркемләү бик мөһим, чөнки ул Википедияны тәртиптә тора. Тәртиптә тота. Менә мәсәлән без китапханәгә киләбез икән. Китапханәдә без беләбез шундый библиографик белешмә бар, шундый анда зур, шундый кәштәләр. Һәм анда инде менә шундый һәрбер китапка күрсәткән бер кагаз инде. Аны чыгарабыз һәм без күрәбез. Опа, бу мәкалә, бу китап менә шундый авторның, ул ягъни менә шундый җирдә урнашкан. Һәм менә Википедиядә без шундый тәртип оештырабыз. Һәм гомумән бүгенге дәрестән сезгә беренче ише булачак мәкалә, үзегез язачак мәкалә исемен сайлау. Гомумән мәкалә исеме бөтен Википедиялар арасында бар менә шундый төп язырга тиеш булган мәкаләләр. Менә бар төп 10, төп 100, төп 1000, төп 10000. Һәм менә мәсәлән төп 10 безнең Аллаһка шөкер татар Википедиясендә язылса, менә төп 10 булырга тиеш мәкалә менә кызык өчен куяласында дөнья тарихы, җир, математика, мәдәният, сәнгать, тел, тереклек, технология, фәлсәфә, фән. Төп 100-гә кергән мәкаләләрнең бөтенесе дә татар Википедиясендә юк. Мәсәлән, менә күрәсезме, татар Википедиясендә бизнес дигән мәкалә юк. Татар Википедиясендә җинаят, масс мәдәният мәкаләсе юк. Фильм дигән мәкалә хәтта юк. Мәсәлән, тан күрә алабыз. Күңел ачу, развлечение русча инде. Математика тарихы, фән тарихы. 1000-гә керсәк, Википедиясендә тагын да күбрәк мәкалә юк икәнен без күрә алабыз. Монда хәзер монда шәхесләр менә төрле актерлар турында, монда бар. Опа. Юк, монда бар икән. Так, нинди мәкаләләр икән. Мәсәлән, проза, элементар. Бер яктан менә без беләбез инде проза нәрсә, мәктәптә әдәбият дәресләрендә укыдык проза нәрсә икән. Татар Википедиясендә проза турында мәкалә юк. Так. Инвалидлык мәсәлән, шундый кызыклы темалар. Ягъни моннан сез үзегез өчен мәкалә сайлый аласыз. Бу төп 1000, төп 10000-нән дә сайлый аласыз. Аларны тагын да күбрәк. Менә шәхесләрдән башлап, монда тарих белән бәйле темалар, 10000 мәкалә. Ягъни күңелегез нәрсә тели, шуны языгыз дигән сүз инде. Шул. Димәк, безнең инде күп вакыт бара безнең дәресне без хәзер карап алыйк. Так, 30 минут инде, 30 минуттан бу практик дәресләрне артык итми инде. Һәм гомумән шуңа күрә җитдирәк ише дә сезнең өчен бүген булачак. Беренчедән, теманы сайларга. Теманы сайлагач, теманың исемен сезгә җибәргә кирәк Хабилгә. Хабил ул безнең бөтен WhatsApp беседасына бар, мин аны күрсәткән идем һәм гомумән тагын бер кат аны күрсәтеп, искәртеп алырмын. Менә аңа җибәргә кирәк дип. Ул сезгә шул исем аның турында язырга кирәкме, аның турында язырга мөмкинме, юкмы, я исемен үзгәртергә кирәкме дигән киңәш бирәчәк. Ничек кертергә? Мәсәлән, кризис проект Татар 4.0. Шул конкурс дәвамында безнең менә Татарстан 100дән артык кулланучы тарафыннан күп кенә мәкаләләр язылды. Айруча сезнең игътибарыгызны менә 4нче номинация мәкаләләренә юнәлтәсем килә, чөнки нәкъ менә бу мәктәпләр язган мәкаләләрдә күп хаталар. Һәм мин сезгә тагын бер ише. Әлеге мәкаләләрне үзгәртә башлау. Һәм гомумән күрәсегездер, менә монда гомумән Википедиягә туры килмәүче инде мәкаләләр исемнәре бар. Мәсәлән, туган телем, иркә телем дигән мәкалә тулысынча татар Википедиясенә туры килми. Һәм ул менә шундый сәер нидер, кулланучы нидер сәер исем белән язылган да әле.
Мәсәлән, әйдәгез керик, менә монда Ютазы районының бер мәктәбе язган Ютазы район табигать һәйкәлләре. Үзегез күрәсез, монда мәкалә бик шундый сәер хәлдә. Беренчедән, монда хәтта аны берләштерергә кирәк. Яры башканы карыйк, әйдәгез. Мәсәлән, Нырты авылы, Кукмара районы. Үзегез күрәсез, бу гомумән әллә нәрсә, бу нәрсә соң, бу Википедия мәкаләсе түгел бит. Беренчедән, монда кереш бүлеге юк, үзегез күрәсез. Беренчедән, башлыклар исемнәре. Икенчедән, менә монда исемнәр текст нинди форматта урнашкан. Бернинди Википедия башка мәкаләләренә шылтамалар юк. Килеп чыгу тарихы гомумән татар Википедиясенә хас түгел. Нырты авылының тарихы дигән аталарга тиеш. Тришкин Петр Иван улы җир хуҗасы, Нырты авылы өчен ул нинди әһәмияттә. Бәлкем ул аның шул сельхозның, шул колхозның рәисе булса, аның күрсәтергә кирәк. Колхозның рәисләре һәм аның кысаларында гына менә Тришкин Петр Иван улы гына калдырырга кирәк. Совхоз һәм җитәкчелек, монда күрәсез, үзегез әле үзгәртерлек Википедия мәкаләсенә туры, Википедия мәкаләсе атамасына туры килмәгән бер мәкалә. Ягъни менә шул берничә мәкаләне сайлап, менә моннан аны үзгәртә башларга кирәк. Димәк, сезгә нишләргә кирәк булачак? Тагын бер эш. Хәзер менә видео караганда шуны башкаруыгыз сорала. Сәләт Вики мәктәбе битенә. Сәләт Вики мәктәбе. Программа. 2019 язгы сессия тулырак. Опа, шәп. Инде башкаларның да имза калдыруын күзәтәм. Афәрин. Прогресс димәк бар. Һәм сезгә менә бу сүзләрне менә бу калыпны күчермәләргә кирәк. Менә монда күрәсезме? Менә моны турысынча билгелисез. Скопировать. Үзегезнең менә бәхәс битегезне, үзегезнең кулланучы битенә керәсез. Вики текстны үзгәртү. Хәзер вакытта гомумән сезнең кулланучы битегез буш дип уйлыйм. Һәм шуңа күрә менә басабыз. Ставить. Вики текстка күчерү. Так, никтер менә шулай сәер дип күчерде. Әмма ул менә аста күрсәтелгәнчә күренергә тиеш. Ягъни ике җәяле iki dolqunlu җәя. Татарча Сәләт Вики мәктәбе нокта. Рәфтән яз сызык 2019. Ике долқынлы җәя. Мин аны хәзер бетерәм. Сөнчеңә күрсәтәм. Һәм менә шундый рәвештә аны кертергә кирәк. Төзәтмәләрне бастырасыз. Кулланучы битенә кирәк кагу. Һәм менә сезнең битегездә менә шундый бер матур рәсем чыгачак. Сезнең Сәләт Вики мәктәбенең укучы икәнен раслаучы бер калып. Һәм аны үстәвегезне сорыйбыз, чөнки нәкъ менә шул калыпны үстәгәч, сез безнең татар Википедиясендә төркем булдырыла. Сәләт Вики мәктәбе язгы сессиясенең катнашучылары төркеме. Һәм нәкъ шул төркемгә сезнең кулланучы битегез керәчәк, һәм без сез безнең катнашучы икәнен без күзәтә алырбыз. Ягъни имза бүгенге дәрес дәвамында без имза калдырдык. Хәзерге менә бу әлеге биттә без имза калдырдык. Так, син имза калдырдыңмы? Калдыра алдыңмы? Так. Менә монда күрәсезме, тулырак басырга кирәк. Менә монда беләсең, менә монда Вики текстны үзгәртү. Анда видеода мин аңлаттым.
Мен күрәсеңме, менә монда башкалар. Да, хәзер ни ясың монда? Ике сәфәрләр планы. Монда башкача. Менә. Менә монда вики текстны үзгәртү. Сессия катнашучылары күрәсең, әйме? Менә монда яңа юлдан чыгасың. Менә шулай йолдыз, ике сызык һәм 4 дулкын куярга кирәк. Һәм битне бастырасың. Так, монда әлегә монда булган катнашучыларга аңлаттым. Димәк, сез имза калдырдыгыз һәм бу дәрес нәтиҗәсендә сез үзегезнең кулланучы исеме битендә әлеге калдырырга тиеш идегез. Ягъни, гомумән менә онлайн рәвештә катнашучы безнең яшьләребезнең менә шуның аркасында без дәрестә катнашты дигән билгели алабыз. Булды. Һәм инде ише тагын бер кат кабатлыйм. Үзегез язачак мәкаләнең исемен билгеләү һәм икенче минимум 3 үзгәртү кертү. Һәм сез шул 3 үзгәртү керткәч, теләсә нинди мәкаләләрне 3 мәртәбә төзәткәч, сезгә менә монда кертем дигәнгә басырга кирәк. Һәм менә мондагы моңа сылтаманы күчермәлисез һәм шулай ук җибәрәсез Хабилгә WhatsApp'та. Ягъни сезгә Хабилгә җибәрергә кирәк мәкалә исемен һәм сезнең кулланучы кертеме битенең сылтамасын. Һәм шуннан без күрәчәкбез менә сез безнең ишен башкаргансыз икән. Һәм әлегә минемчә без беренче практик дәресне тәмамларга әзербез. 36 минут инде безнең узды. Гомумән сораулар булса, сез миңа да яза аласыз. Хабилгә безнең WhatsApp әңгәмәсендә булган барлык безнең оештыручыларга Айнас. Һәм әлегә шул. Бу дәресне караган өчен сезгә олы рәхмәтемне белдерәсем килә. Барыгы да уңышлар, уңышлы яллар. Киләсе юлы без сезгә видео дәрес шулай ук җибәрәчәкбез инде әзер булган видео дәресне. Һәм шуннан соң безнең 8 май киләсе практик дәрес сәгать 4-ләрдә булачактыр ул безнең. Так, бик зур рәхмәт. Мин бу эфирны тәмамлыйм. Сау. Яхшы исән сау. Киләсе дәрескә